أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, хәерле тормышлар. Аллаһ Субхану ва Тәгалә ил көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт, тәннәребезгә сәламәтлек насыйп итсен, күңелләребезгә иман, ислам нурлары белән нурландырып, Аллаһ Тәгаләнең сөекле, риза булган бер коллары булуыбызны насыйп итсен. Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәр көнебезне шушылай бер бәйрәм кебек насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә Киләчәктә дә, кыямәт мәйданында да бер бәйрәм рәвешендә басып торырга, йөзләребездән нурлар балкып торган дәрәҗәдә. Вә яума әбьяддат вуҗуһухум дигән аятькә туры китереп, шушы йөзләреннән нурлар балкып тора торган кешеләр арасында булырга насыйп итсен. Инде Гыйбадәтел Исламиянең шушы җәмәгать дигән бүлеген укый башлаган идек, шуны дәвам итәбез. Ягъни Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең шушы гыйбадәт кылган вакытта, җәмәгать белән кылган вакытта намазлар мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, әйттек, әнә имам белән укыган вакытта, ул да булса имам тәкбирләрне әйтә, сәнәләрне әйтә, без аның артыннан кабатлыйбыз, мәсәлән, аннан соң ул сүрәләрне укый, без ул вакытта эчтән укыймы, тыштан укыймы, тыңлап торабыз, торып торабыз. Ягъни эчтән бер нәрсә дә укымыйбыз. Аннан соң инде рукукка тәкбир әйтеп киткәч, рукукка китәбез, тәсбихен әйтәбез эчтән. Рукуктан күтәрелгәндә Самигаллаһ лиман хамидәһ дип әйткәннән соң без дә Раббана ләкәл хәмд дип куябыз. Эчебездән. Шулай ук инде сәҗдәгә киткәч, шулай ук тәкбирләр әйтеп Имам артыннан сәҗдәгә китәбез, тәкбирләрне, э, шушы тәсбихләрне әйтәбез, Субхан Раббил Әгъла дип. Аннан соң инде әттәхияткә утыргач, әттәхиятне эчтән укыйбыз. Имам да укый, артында басып торучылар да укый. Һәм инде кем кемгә намазга оеп, кемгә дөрес була, кемгә дөрес булмавы да шулай ук билгеләнгән. Ир кешегә, мәсәлән, сабый балага яки хатын-кызга оеп намаз уку дөрес булмас. Нау сабый баланы алга куеп, мәсәлән, ул сабый бала имам булып укытса, аның артына ир кеше басып уку дөрес булмас. Хатын-кызга да шулай ук оеп уку дөрес булмас. Дөрес түгел. Сабыйларның һәм хатыннарның ир имамга оеп укулары дөрес. Киресенчә, мәсәлән, хатыннар да, балалар да, сабыйлар да, алар ир булган, ир-ат булган имамга Оеп укырга ул дөрес була ансы, әлбәттә. Киресенчә булса булмый. Имамга ирләр, сабыйлар һәм хатыннар бөтенесе бергә оеган булса, ияреп укый торган булса, мәсәлән, саф-саф билгеләнәләр. Беренче сафта ирләр, икенчесендә сабыйлар һәм өченчесендә хатын-кызлар тезелеп укырга тиеш. Чөнки бу тәртибе, җәмәгатьнең тәртибе, әдәбе. Сабыйларга арадан берсе имам булып җәмәгать белән уку ярый, хатын-кызларга инде, әлбәттә, шулай ук ярамас дип килә. Гозерсез кешегә, сахибе гозергә, икенде намазын укучының өйләне каза кылучыга, нәфел намазын укучының фарыз намазын укучыга оюы дөрес түгел. Мәсәлән, әгәр дә гозерле кеше бар икән, анарга имам булып бас дисә, гозер дигән сүз ниндидер бер авыру бар. Төгәл тәһарәтле түгел. Тәһарәте, ягъни шушы гозерле була. Мәсәлән, бер туктаусыз кан килеп тора, мәсәлән. Әгәр дә инде арада белемле кеше бар икән, имам булырлык дәрәҗәдә, гозерле кешене куймыйлар имамга. Нинди генә зур галим булса да. Яки анда бәвеле килеп тора, яки э, нидә шул гозер сәбәпле ул шушы гозере бозылып тора. Икенде намазының укучының э, өйләне каза кылучыга. Берсе өйләне каза кылып торганда, инде килеп анарга икенде намазына дип уеп уку дөрес булмый. Кайберләре шуны бүгенге көндә тәкъдим итәләр, дөрес түгел. Нинди генә имам нәрсә генә укыса да, килеп анарга ою да, җәмәгатьтән китәр, тегеләй болай да юк. Син икенде намазын укыйсың икән, кемдер каза кыла икән анда, мәсәлән, ул өйләне, ул вакытта дөрес булмый. Э, нигә? Шулай ук инде нәфил намазын укый торган кешегә килеп ияреп, үзеңнең бер фарыз намазыңны э, уку э, намазын укучыга уюы дөрес түгел, шулай ук. Киресенчә, нәфил намазын укучы, өйлә һәм ястү намазларын укучыга оеп уку дөрес була. Мәсәлән, бер кеше нәфил укырга тели. Кемдер өйлә намазын укый. Бу кеше инде укыган була, нәрсә монда, мәсәлән, әйтик, һәм үзенең килеп анарга оеп, үзенең нәфел намазын укыса дөрес була. Иртәнге икенде һәм ахшам намазларын укучыга оеп укуы мәкрух. Ни өчен илә һәм ястү намазларын укучыга дөрес була да, иртәнге икенде һәм ахшам намазларын укучыга оеп уку мәкрух дигән төшенчә, мәсәлән, синең нәфел намазыңны Фарыз намаз укучыга мәкрух дигән төшенчә, ягъни иртәнгедән соң нәфел намазы укылмый, икендедән соң нәфел намазы укылмый, мәкрух. Шулай ук инде ахшам намазыннан соң да инде үзенең шулай ук мәкрух булып санала, ягъни анда тизрәк ахшам намазын укый да күп кеше Ураза була, ни була, шуның мәсьәләләре бар. Шулай ук инде берничә кеше бер намазны җәмәгать белән укырга теләсә, арада арада галимрәге, фикхны яхшы белгәнрәге имам була. Ягъни иң беренче фикхны яхшы белүе кирәк. Матур Коръән укучы түгел. Фикхны яхшы белсә, ул вакытта имам була, галимлерәк. Шулай ук инде ике галимлерәкләре бөтенесе дә бер дәрәҗәдә булсалар галим галимлектә, ул вакыты ул вакытта әлбәттә кыйраәте дөрес булган. Коръәнне дөрес иттереп укучырак, дөресрәк иттереп укучы ул имам була. Кыйраәттә дә бөтенесе бер дәрәҗәдә булса, тәкъварак арабызда, мәсәлән, бер тәкъварак кешене кую имам була. Шулай ук инде тәкъвалыклар да бер дәрәҗәдә булса, иң олы яшьтәге кеше имам була. Яшьләр дә тигез булса, яхшырак холыклысы имам була. Холыклар да бер дәрәҗәдә булса, күркәмрәк кыяфәтлесе имам була. Ләкин бу нинди имамлык турында сүз бара? Бу, әлбәттә, бергә җыелдык та без, бу мәчеттәге мәхәлләнең имамы турында сүз түгел. Мәчетнең мәхәлләсенә халык мәхәллә сайлап куйган, ул имам башка ул, мәчет мәхәлләсенең имамы. Бер җиргә чыктык, бер группа чыктык. Арабыздан беребезне имам иттереп сайлыйбыз. Менә шушы мәсьәләдә. Ләкин инде мәчеткә сайлаганда да, имам иттереп сайлаганда да, мәсәлән, сайлап куйган вакытта да мәчет мәхәлләсенең имамы, ул вакытта да әлбәттә фикхны яхшы белгән кеше, иң беренче фикхны яхшы белгән кеше булырга тиеш. Шулай ук инде бик надан, фасыйк, ягъни ачыктан-ачык бозыклык кылып йөрүче азгын бер кеше, ике күзе дә сукыр һәм сакау кешенең имам булуы мәкрух. Мәкрух, ягъни киңәш ителми. Ләкин башка мөмкинлек булмаса, аларны куела. Алар артына оеп уку дөрес була. Әгәр дә укырлык кеше булмаса. Ләкин инде бер укырлык кеше, алмаштырырлык кеше була икән, ул вакытта бик каты надан, фасыйк яки азгын гөнаһкар, яки ике күздә сукыр һәм сакау кешенең имам булуы мәкрух була, киңәш ителми. Мәкрух дигән төшенчәгә. Шулай ук имам иртәнге намазның һәр ике рәкәгатендә, ахшам һәм ястү намазларының Алдагы ике, ике рәкәгатендә сүрәләрне кычкырып укый, башка намазларда эчтән генә укый. Әгәр дә шушыны укыдыйса, мәсәлән, кычкырып укый торганнарны яшертен укыды яки яшертен укый торганнарны кычкырып укыды исә, ул вакытта нәрсә? Ул вакытта, әлбәттә, ваҗиб дигән төшенчәне бозды, инде сәҗдә сәһү кирәк булачак. Ялгыз укучы һәр рәкәгатьтә сүрәләрне эчтән генә укый, ялгыз үзе генә укый торган кеше һәр рәкәгатьтә дә сүрәләрне эчтән генә укый. Ялгыз укыганда, мәсәлән, ахшам, иртәнге, ястү намазларында имам кычкырып укыган, укый торган намазлар кебек үзе дә ялгыз укыган вакытта кычкырып укыса, ул да ярый, ул да күркәм була, иншаллаһу тәгалә, әгәр дә алай укылса. Ягъни бу җәмәгатьнең тәртибе, җәмәгать белән укуның Тәртибе. Инде бу мәсьәләдә, әлбәттә, без бер нәрсәне белергә тиеш. Җәмәгать дигән төшенчә, җәмәгатьнең үзенең әдәбе бар, җәмәгать бердәм булырга тиеш. Әнә ул мәчетнең җәмәгате бар, шулай ук инде өй җәмәгате дидек. Гомумән бер җәмәгать намазы бар, юлда яки башка вакытта булса, мәсәлән, җәмәгатьне саклау. Әгәр дә мәчет, мәхәллә җәмәгате белән бергә уку, ни өчен мәчет, мәхәллә мәчетендә Әнә ике тапкыр азан, ике тапкыр камәт, ике, ике җәмәгать була алмый. Мәхәлләне бүлмәс өчен. Мәхәлләдә ниндидер бер фетнә чыкмасын өчен. Чөнки тагын бер кеше килеп, тагын бер группа кереп укыды исә, имам белән укыганнан соң, әһә, монда намаз укылмаган икән дип, мәхәллә халкы буталуы мөмкин һәм аңлашылмаучанлык китә. Шулай ук инде өйдәге җәмәгать, хатыныбыз безнең җәмәгать шулай ук. Әгәр дә без хатыннарыбыз белән бергә җәмәгать булып укыйбыз икән, ул вакытта гаилә тотрыклы була, гаилә бердәм була, балаларыбыз, хатыннарыбыз бергәләшеп укыйбыз икән, мәсәлән. Шулай ук инде юлга чыктык исә, юлда барабыз яки шундый бер юл мәчетенә кердек исә, җәмәгать белән укыйбыз икән, бу да бердәмлекне күрсәтә. Җәмәгать бердәмлек. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, кабатлап әйтәбез, ул өммәтем диде. Үзе өчен яшәмәде. Аллаһ Субхана Тәгалә аны нурдан бар кылган булса да, ул гел өммәт диде, гел бердәмлеккә чакырды. Безнең инде, әлбәттә, һәрбер кеше үзе менә үзе ниндидер бер аерым булырга тели, кайберләре шундый фикердә, хәтта аерым укыганда шулкадәр тыныч укыйм, шулкадәр ниндидер бер ихласлык ди. Алдана күрмәгез, диләр галимнәр әйтәләр. Ихласлык, мәсәлән, ул шәйтан да, нәфес тә кайбер вакыт ихласлыкны таләп итеп, матур иттереп күрсәтә. Кайбер вакыт әнә нәфес тә бит бик кат намазны укыттыра, шәйтан да укыттыра. Шулкадәр ләззәт бирә. Ни өчен? Бүген укыйсың, укыйсың, укыйсың да иртәгә йоклап каласың, иртәнге намазга тора алмыйсың. Шуның өчен ул. Тиешенчә, теге уртала, уртача, ниндидер бер артыклыкка китмичә, арттыру ярамас. Әнә һәрбер нәрсәдә чиген чыкмадыгыз, ди. Варабиту, ди. Чикне саклагыз. Чиктән чыкмагыз. Чиктән ашмагыз. Артыклык белән шөгыльләнмәгез. Әд-дин мәтин, фәфгалу бихи биррифк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, дин ул болай да бик нык, шәригать бик каты ул болай да. Анда тагын да катылайтып йөрмәгез, ди. Йомшак кына, шәригатьнең эчендә йомшак шушылай йөрегез, ди, йомшаклык белән барыгыз, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә җәмәгатьтә булып, бер өммәти Мөхәммәдтә булып, Аллаһ Субхана Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә насыйп әйләсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.